Gülzada, bәгърем, син бит инде популяр шагыйрә, син бер әйткәнең, мин мәхәббәтне кандаларын сыткан кебек, ярату хисен сатып үтереп бетердем, ничек ул? Тирәхин бит үзеңнең күңелеңне нәрсәгә көйләп яшисең. Бар ниндер һаман шушы хисләргә алданып яшәү була. Инде хәзер бит акыл киреп яшәү дигәнгә күчә барабыз бит инде. Менә шул хисләрне бер кырыграк куясың да, үзеңнең акылыңны эшкә җигеп, акыллы ханым булып яши башлыйсың. Шул гына хисләр бит алар яшәргә тырышалар. Һәр вакыт хисләр алдан йөрсә, син инде картаймыш көнендә ниндер бер иләс ханым булып яшәргә дә мөмкин. Ә менә бүген кайтканда бер җегеткә гашыйк булсаң, Бу мөмкин әйбер түгел. Бу мөмкин эш түгел. Ник алай? Ә берәү сиңа гашыйк булса, бер җегет әйтсә, чык миңа кияүгә дисә, Анысы аның эше, анысы аның проблемасы дигәндә кешенең хисләрен тыеп булмый. Яраталар икән, гашык булалар икән, мин шат кына анысына. Әйдә бер Мине мәҗбүр итмәсеннәр яратырга. әйдә бер матур шигырь сөйлә дә бер куплет шуның белән теге пока-пока, привет-привет дибез, Гөлзада, матур кыз. Менә нәкъ син әйткән бер яшь җегеткә багышланган бер шигырьне укып битим әле. Минем кебек яшь җегеткәме? Синнән дә яшьрәк. Миңа 23. Мин бит сиңа гашыйк идем. Үзеңә түгел, яшьлегеңә. Яшьлекнең яшел күлмәген салмас идем бер кемгә дә. Мин бит сиңа гашыйк идем. Сөйләмеңә, йөрүшеңә, ипле итеп, тыныч кына төпле фикер сөрүшеңә. Син Юсуф та түгел үзең. Кемнәр бармы пәйгамбәргә? Сине генә сөям, бәгърем. Уnutturdun Gaptar'ın. Bir Züleyha şul onatalgan sevinin kişin sırrın tilim turattırıp barmakların itip yüzüm. Mene Gaptar'ın unutma. Әйдә мин сине экран аша үбәм. Синнән дә үбәсеңме безне? Şulay da yugurur idim, çaklar düşkən ülenlerden, yaşlıkның yeşil külmәген kiyer bulsam birer kөнгә. Молодец син. Гөлзада, әйдә безгә дә үбеп ал инде. Gaptar'ın mene bası уже күз зинасына керә, üşмей.